Бүген без зур шәхеснең, балет сәнгатенең мәшһүр вәкиле, татар мәдәниятының якты йолдызы Әлфия Газиз кызы Айдарскаяның 100 яшьлек юбилеен билгелибез. Әлфия Айдарская 1925 елның 25 маенда Казан шәһәрендә дөньяга килә. Аның әти-әнисе күренекле композитор, татар сандугачы Сара Садыкова һәм артист-режиссер Газиз Айдарский. Әлфия ханым кечкенәдән үк сәнгать дөньясында үсә. Сәхнә аның язмышына әйләнә. 10 яшендә ул Ленинград хореография училищесына укырга керә, балет сәнгатенең нечкәлекләрен үзләштерә. 1941-1960 елларда ул Муса Җәлил исемендәге Татар опера һәм балет театрының күренекле солисткасы. Бию аның күңел теле. Аның иҗаты классик әсәрләрдә, милли рухлы балетларда. Әлфия Айдарская татар балетына академик мәктәп алып кергән беренче балерина. Сәхнәдән киткәннән соң ул әти-әнисе иҗатын халыкка җиткерә, музыкаль кичәләр, истәлекле чаралар оештыра, Сара Садыкова музеен булдыруда катнаша, яшь буынга рухи кыйммәтләр тапшыра. Әлфия Айдарская бер шәхес язмышы гына түгел, тулы бер чорның, татар халкының сәнгатен саклаучы. Аның тормыш юлы илһам, тырышлык һәм тугрылык үрнәге. Әлфия ханым, юбилеегыз котлы булсын. Сезгә чиксез рәхмәт. Талантыгыз өчен, милләтебезгә тугрылыгыгыз өчен, татар сәнгатен баетканыгыз өчен. Сезгә Германиядән кайнар сәламнарыбызны җиткерәбез. Иң изге теләкләр белән, ханым татар хатын-кызлары берлеге.